Қарағыз сіз бұларны, дүнияларын ұнқаннар. Бұл китапларны кім шығарғанын білесіз ме? Бұл бит Гүзел апа. Әкиятлердә түгел, шул менә Сибир белән бәйле хикәяләрдә үстем. Тышлык мөмкин булай карарга кирәк. Минем кызым әйтә, ничек аны хәзер без куабыз, ул бит шундый бәләкәй, аңа хат язабыз. Юк. Юк, минем өстәлемдә юк улай бер. Бармы? Бар. Война и мир һәм башка әсәрләрне укыйбыз, менә нәкъ шулай ук Лобачевскийны укырга кирәк. Башка кешене түгел, күбрәк үзенә тыңларга, үзенең йөрәкне, үзенең башыңны. Сәлем. Бүгін біз Нәшрият китап дүниясына шумабыз, чөнки бездә кунакта Гүзәл Хәсәнова. Гүзәл, хуш килдең. Исәнмесез? Гүзәл Хәсәнова. Ул үзе китаптан чыккан бер образ сыман. Дөньяга карашы, фикерләре белән аерылып тора. Шуңа юл басма нәшриятын ачып, искиткеч китаплар бастыра башлауы гаҗәп тә түгел. Теләсә кем кызыгып укый торган китап нинди булырга тиеш, моның серен белсә, Гүзәл белер. Гүзәл, менә синең турында без бик аз беләбез. Китапларны күргәнем бар, әлбәттә, әмма мәсәлән үземнең шәхсән синең белән аралашканым юк. Һәм әмма мин синең язган әйберләрне укыган Инстаграмда. Нәнәй дип яздың син анда, аның турында менә үзең дә бик матур язасың. Сүз уңайыннан синең үзеңнең китап чыгара уйлаганың юкмы? Юк. Минемчә бик матур язасың. Телең дә бик матур ничектер. Үзеңнең балачагыңа кайтып килик әле, менә монда күбесе безнең яшьләр, без Шаянтовда бит инде менә нәрсә иң истә калганы синең шундый күңелеңдә, җылы хатирәләр, балачак белән бәйле гомумән. Син ниндирәк кыз идең, Гүзәл? Мин табигатьне бик яратам һәм буш вакытымда мин урманга йөри идем бик яшь. Мин үзем Ярчалы шәһәреннән һәм нәрсә хәтерлим, Шолман ярына киләм, утрам, Зокны елгага карыйм, уйланам, еш кына үзем белән китап алайдым, китап укып тордым. Һәм ничектер менә балачак белән бәйле хатирәләр, алар менә урман белән бәйле, шул елга белән бәйле, китаплар белән бәйле. Кызы, нинди китаплар укыйдың син? Ничек сайлыйдың син? Төрле китаплар, әлбәттә. Китапханәгә киләсең дә, кайбер вакытта үзең сайлап аласың, кайбер вакытта укытучылар яисә китапханәчеләр ярдәм итәләр. Менә бу китапка игътибар ит дип. Без кичкенә вакытта шулай китап бик күп укыдык, без төшәйдек тә бөтен тикшереп нинди китап бар, китапханәдә рәттән укыйдык. Ул бит нидер башка дөньяларга ишек ача торган әйбер. Син шул бүлмәдә утырасың, мен китап кулга алгач, әллә нинди дөньяларга чумып китәсең. Син аннан соң бик кызык әйтеп әйттең, сезнең гаилә тарихында сөйләп кит әле, менә ни өчен 20нче гасыр башында Сибиргә китәргә мәҗбүр булганнар дидеңме? Ничек сезнең? Минем әнием ул Сибирдә туды. Һәм 3 яшькә кадәр Сибирдә яшәде, аннары гына менә Поволжьега кайттылар, алар гаиләсе белән бергә. Һәм әниемнең әтисе ягыннан алар, татар телен ничек әйтим, раскулаченная семья, һәм алар шулай Сибиргә эләктеләр. Әни ягыннан алар Столыпин реформ буенча инде Казан янында урнашкан авыл, алар моннан күченеп киткәннәр дә, һәм шунда Сибирдә аерым татар авылын оештырганнар, һәм әнием шулай туды Сибирдә. Һәм менә балачакта мин әкиятләрдә түгел, шул менә Сибир белән бәйле хикәяләрдә үстем. Миңа әни яшь сөйли иде. Ничек бер вакыт аю авылга килде дә, ничек алар Сибирдә индер там җиләккә, гөмбәләргә йөри иделәр, урманга, анда башка урманнар безнең урманнарга ошаган түгел, анда Анда тайга. Тайга, һәм минем әкият урынына мин менә шул Сибир белән бәйле хикәяләрдә үстем. Сезнең алдыгызга Кыш баба килсә, нинди 3 әйберне сорар идегез? Вау. Бу инде чынлап та эшеңгә ашкан очракта. Да. Туктагыз әле, безнең хәзер менә 21 елда нәрсә аңладым,
иң мөһим әйбер ул сәламәтлек. Һәм минем бөтен теләкләр шул сәламәтлек белән бәйле булыр иде, чөнки башка проблемаларны чишеп була һәм башка дер теләгән әйберне син үзең үз эшең белән башка әйберләргә ирешә аласың. Әйе. Сәламәтлек сорар идем үзем өчен, якын кешеләр өчен. Синең балалар ышанамы? Әйе, ышана. Ну, малай ышанмыйдыр дип уйлыйм. Аңа ничә яшь? Аңа 10. Кызым үзе ышанмыйм дисә дә, ел сайын Кыш бабайга хатлар яза һәм без почтага барабыз да, почтага Великий Устюг яисә Кырлайга җибәрәбез ул хатларны. Белмим кая барып җитә ул хатлар. Әмма ел сайын без Бүләге килә. Традиция, бүләк ителә, хатлар языла. Шундыйрак сорау, менә сезне нәрсәләр куркыта ала? Ой, яхшы сорау, Әнвәр. Мин үрмәк эшләрдән бик нык куркам. Һәм шул ук вакытта менә Бауман урамында нидер костюмнарга киенеп кешеләр йөриләр. Мин шулардан бик куркам. Һәм Бауман урамына шуның өчен дә кермим. Башка урамнан ничектер әйләнеп бетәм юлны. Безнең калыпта биремнәр дә була. Әллә нинди куркыныч биремнәр әзерләмәде. Мин табышмаклар әзерләдем, татар халкының табышмакларын. Һәм Гүзәл белмәсә, сез әйтә аласыз җавабын. Булышыгыз сезнең хәрәкәт. Алар шундый матур. Өстәлендә ак үгез, маңгаенда бер мөгез. Ул һәр кешенең өендә өстәлендә бар. Белмим. Ак Ак үгез. ак үгез. Ул Бер бүтән мөгез. төстә булырга мөмкин әлбәттә. Инде төстә булырга мөмкин. Бүтән төстә дә булырга Бүтән мөмкин. төстә дә булырга Ул мөмкин. бизәкле дә булырга мөмкин. Әмма гадәттә ул аклы була инде. Бизәкле булса да. Өстәлендә ак үгез, маңгаенда бер мөгез. Ул бик гади. Юк. Юк, минем өстәлемдә юк улай бер. Бармы? Бар. Чәйник? Әйе. Во, ярар булсын. Так. Шибәр апама карыйм да җылыйм, карыйм да җылыйм. Суган? Әйе. Бик гади монысы. Кечкенә генә сандыкка бөтен дөнья сыйган. Китап. Әйе. Әйе. Әйдә бераздан китаплар турында сөйләшеп алсам. Менә монда шундый матур китап, сез белсәгез, ачып карадыгызмы, сән укыгансыз юкмы? Әкиятләр. Юк әле. Юкмы? Менә укырга кирәк, танышырга. Аның әле әкиятләреннән кала, аның рәсемнәре шул кадәрле матур, искиткеч. Әкиятләре дә кызык. Без бу китапны быел бастырырга булдык һәм Йолдыз Миннуллина ул безнең әдәби редактор. Менә утырдык та хәзер Йолдыз сорау бирә инде без нинди әкиятләрне җыябыз бу, сайлыйбыз әйе менә бу китапка, чөнки әкиятләр бик күп, хайваннар белән әкиятләр, бәйле әкиятләр, тылсымлы әкиятләр, бер хәйлә белән бәйле әкиятләр бар. Һәм без нинди әкиятләрне сайларга булдык, алар бөтенесе бүген нидер заманча проблемаларга җавап бирәләр. Анда ирад белән хатын кыз турында, мөнәсәбәтләр турында язылган, әйе. Шул ук вакытта карт кешеләр турында һәм карт кешеләр алар безнең бөтен без өчен ни өчен кирәк аларның файдасы нәрсәдә. Аннары ну укырсыз теге спойлер да. Спойлерларны әйтмим һәм шул вакытта рәсемен бу китап өчен ясады Башкириядә яшәгән бер Гөлнар Фаляхова исемле бер рәссам. Һәм Гөлнар өчен бу китап ул беренче китап булды. Шулаймы? Әйе. Һәм менә китапка карамасаң әйтеп тә булмый. Чөнки ул чынлап шундый сыйфатлы һәм матур. Әмма менә Гөлнара өчен ул беренче китап, үзем белдем дигән татар халкы Аның әкиятләре. рәсемнәре үзе бер әкият. Аның рәсеменә карап, шулай ук нәрсәдер уйлап чыгарып була. Бу шулайдыр, бу һәр кеше үзенекен уйлап чыгара аның рәсемнәре, шул кадәр матур. Һәм бу Лобачевский турында. да, һәм бу китапта җил йөри кебек, чөнки менә хәрәкәт бар һәм игътибар итсәгез, менә тышлыкта да менә бу кызның тышлыкны бит менә булай карарга кирәк. Менә бу кызның чәче җил белән әнә кайдыр еракларга оча. Һәм шунчалап та төрки халык ул менә шул кайда яшәгән, урманда түгел, шунда ачык җирдә, далада, гел җил йөргән, чәчендә менә
бу Һәм төп йөрәгендә геройның да, әйе, бу төп геройның да менә шеше куйдыр, шулай еракка качып китә. Гомумән әкиятләр дигәндә менә мин теге бер җыентыкка җыелган төрле халыкларның әкиятләрен укыган идем. Татар халык әкиятләре алар бик катлаулы һәм чынлап та аерылып торалар. Берсен әйткән бик бай инде. Анда эченә керәсең. Аны кичкенә вакытта укыйсың, бер төсле аңлыйсың, олыгайгач укыйсың, әле олыгайгач та аңлап бетереп Һәм алар булмый. бер катлы түгел. Әйе, катлы анда. Әйе. Алар өчен бик катлаулы. Кызык. Килешәм. Өйрәнергә була. Лобачевский. Лобачевский китабы, әйе, Лобачевский китабы нәрсә яшаган бутышлыгы? Нидә ассоциациялар тудыра? Бәлки сез белмисездер дә. Polaroid, біз бәләкәй чакта Polaroid фотолары бар иде. Һәм аларның менә монда аста шундый ак әйбере, ул ак әйбер рамкасы. Менә бу Polaroid фотода чыккан кебек Лобачевский, Лобачевский безгә якын кеше кебек ул инде шундый гадәт иттереп аны каядыр портрет итеп элеп куелган итеп түгел, каядыр ул өчен ул бик кызык кеше булган Лобачевский бит ул. Беләсезме кем ул Лобачевский, Николай Лобачевский? Ул Казанда яшәгән, ул Казанда тумаган, Казанга гимназияга укырга килгән кеше, һәм ул безнең Казан университетының ректоры булган. Шул ук вакытта ул танылган ученый, галим, изобретатель неевклидовой геометрии. Неевклидовой геометрияның авторы ул Николай Лобачевский, әмма ул яшәгән вакытта ул аның үзе турында бер дә белмәгән, чөнки бар иде шундый галим Гаусс, ул немец, һәм менә шул Гаусс аңа медаль биргән, әмма Лобачевский үлеп киткән, аны белмичә. Димәк, ул медаль бирелгән, һәм ул 3 ай Германиядән Казанга кадәр килгән ул медаль, менә һәм кызганычка каршы килергә өлгермәгән. Үзе аның хезмәтен бәяләгәннәрен үзе белмичә. Әйе, һәм Лобачевский турында элек нәрсә әйткәннәр, воображаемый ученый, воображаемый науки, димәк, аңа ышанмаганнар. Ул сөйләгән, мәкаләләр бастырган, һәм аңа ышанмаганнар. Менә һәм ул үлгәч кенә аның яңадан дәфтәрләрен укып, менә шул медаль монда килгәч, Лобачевский исеме бөтен дөньяга яңгыраган. Бу китап аның, бу роман, ул аның тормышы турында. Җават Тәрҗеманов. Бу романның авторы Җават Тәрҗеманов, һәм Җават Тәрҗеманов узак кына архивларда утырып, мәгълүматны эзләп, китапханәләрдән шул мәкаләләрне укып, менә бу романны язган, һәм ул роман булса да, ул бит әдәби әсәр бер яктан. Икенче яктан, анда бик күп чынбарлыкта булган мәгълүмат бар. Әйе, биографик мәгълүмат бар. Моны хәзер чынлап ачып укыйсы килә, инде бик кызык. Ни өчен аны ничек казып чыгардыгыз, нәкъ Лобачевский нәкъ шушы роман, ничек, кемнең идеясе булды бу? Ул безнең өчен бер мугҗиза булып чыкты, чөнки без Йолдыз белән әле кайчан аны бастырга идек. Һәм менә былтыр Җават Тәрҗемановның балалары, алар безне таптылар да, үзләре шылтыраталар, һәм былтыр Җават Тәрҗемановның туган елыннан 100 ел иде. Һәм менә шул датага багышлап без менә бу романны бастырга булдык. Ул үз вакытта рус телдә, татар телдә, инглиз телдә, тагын берничә телләрдә ялгышмасам бастырылган иде, һәм элек ул мәктәп программасында бар иде ул бу китап. Менә димәк, бөтен балалар, Казанда укый торган балалар, алар бөтенесе бу китапны укыйлар иде. Менә Йолдыз аны, ул әйтә, мин хәтерлим, мин татар телдә укыган идем. Җават Тәрҗеманов ул үзе аны рус телдә язды һәм үзе татар телдә язды. Димәк, тәрҗемәче аша түгел, үзе яңадан. Менә хәзер кызганычка каршы игътибар әз, бу әсәргә миңа калса бик кызгайбыр, без ничек «Война и мир» һәм башка әсәрләрне укыйбыз, менә шулай ук Лобачевскийны укырга кирәк. Гүзәл, шундый зур эшләр эшлисең, үзегез аңлыйсызмы? Шундый зур гына да түгел, инде матур эшләр, белмим, инде мәгънәле. Рәхмәт сезгә аның өчен. Лобачевский турында сөйләдек. Гүзәл бит әле ул үзе дә галим кеше, икътисад фәннәре кандидаты. Социаль эшмәкәрлек дигән төшенчә, шуның буенча укытасың син. Әйе, укытам, университетта укытам. Менә безгә аңлатып китә, нәрсә ул бер-ике сүз белән без аңларлык итеп. Социаль эшмәкәрлек. Эшмәкәрлек. Актуальлыгы нәрсәдән ул? Эшмәкәрлекнең төп максаты нәрсәдә? Главная цель предпринимательства нәрсәдә? Сату. Сату һәм Алу. Алу нәрсә ул?
ну, прибыль, да, акча ул аның төп максаты. Менә әгәр дә без социаль керем, социаль эшмәкәрлек турында уйлый башласак, аның төп максаты инде социаль миссия. Ну, менә димәк, безнең өчен социаль миссия ул татар телдә һәм Казан белән бәйле китапларны бастыру. Ул, ну, нәрсә белән бәйле? Менә ярдә безгә берәр кем килсә һәм әйтсә, менә әйдәгез рекламный буклет бастырабыз, без аны бастырмыйбыз. Әгәр дә мин эшмәкәрлек белән шөгыльләнсәм, шундый традицион формада, мин аны алыр идем, чөнки, ну, төп максат акча алу, ни өчен алмаска. Күбрәк акча эшләп була дигән. Һәм социаль эшмәкәрлек, ул эшмәкәрлекнең шундый төре, кайчан сез инде социаль миссия белән шөгыльләнәсез һәм шул ук вакытта дәүләттән акча сорамыйсыз, грант эзләмисез, сез нәрсәдер эшлисез һәм үзегез акча табасыз һәм шул акчага яңадан бу максатларга ирешәсез. Аңлата алдымы, юкмы? Аңлаттың. Бу син шөгыльләнә торган нәрсә инде. Шул ук вакытта нәрсә ул булырга мөмкин. Әгәр дә сез экология өлкәсендә нәрсәдер проектлар белән шөгыльләнәсез, яисә сезнең бар театр, музей, яисә сез балаларны укытасыз. Сез аның өчен акча аласыз һәм шул акчадан яңадан бер проектны торасыз. Ягъни бу идеялы кешеләр эшли торган нәрсә инде. Әмма минемчә бу әле теге менә эшмәкәрләр, минемчә бу менә сатып алучыларны шулай без дә тәрбияләнергә тиеш. Без аңларга тиеш улай берне. Ул хәзер җәйлрәк һәм кеше теге уе, фикере белән югарырак күтәрелергә тиеш минемчә. Ул вакытта ул тагында киңрәк җәйле алар. Ул безнең хыял, шундый осознанно сатып алучылар. Бәлки шулайдыр. Гүзәл апа, сезнең иң яраткан әкиятегез бармы? Һәм ни өчен ул сезнең күңелегезгә якын? Мин хәтерлим, мин бәләкәй чакта мин бременский музыкант әсәрен бик ярата идем. Әкиятме, юкмы ул? Әкияттер. Аз гына зуррак үскәч Гарри Поттер дөньясы минем өчен ул инде аерым шундый зур дөнья. Ул да әкият бит. Ну, жанры нинди? Гарри Поттерның әкияте була, ну, Властелин колец ул да әкият. Бәлки шулардыр. Бременский музыкант һәм Гарри Поттер. Интернеттан бер сорау килде. Китаплар чыгаруга ничек тотындыгыз? Баштан мин китапларны үзем укырга ярата идем. Аннары институтка кергәч, мин үзем экономикага укысам да, мин журнал бастырга булдым һәм мин ул вакытта ул безнең КФИ Казан финанс дәүләт институты өчен ул беренче студентлар белән бергә эшләнгән беренче журнал иде. Һәм мин журналда ул бик без анда нәрсә бастырадыр идек. Без студентлар идеме, әллә юк, икътисад белән бәйлеме? Юк, без студентлар өчен актуаль сорауларны табып, интервью яздырып, бу журналист. Һәм мин ул журналның баш редакторы идем. Һәм аннары элек Казанда Большой город исемле бер журнал бар иде. Ул Афиша нәшрият йортының бер журналы. Һәм мин шунда практика үттем. Һәм аннары кияүгә чыккач, декретка чыккач, декретта бер 6 ай утырдым да эшсез һәм аңладым, бүтән шулай эшсез утыра алмыйм. Чөнки энергияне кайдар куярга кирәк, бер яңа идеялар. Һәм мин грант алырга булдым. Ул вакытта хәзер грантның 300 мең иде ул. Грант. Һәм ул грантка без 2 китап бастырдык. Калын картонда кичкенә балалар өчен 2 китап. Мин ул вакытта бу китапның төп укучы дип үземнең баланы күз алдымда китердем. Һәм без аны бастырдык. Мин үземчә уйладым, менә без хәзер бу китапның тиражын сатып бетерәбез дә. Мин хәзер бу грант буенча бүтән отчетларны бирәм дә һәм үз эшемә кайтам. Мин ул вакытта банкта эшли идем, декретка кадәр. Әмма булмады. Без ул китапларны сатып бетердек. Ну, сатып бетермәдек, сата башладык та тагын бер китапны бастырырга булдык, аннары тагын бер китапны. Һәм шулай мин кирип киттем бу эшкә. Һәм менә хәзерге вакытта ул минем төп шөгылем. Ну, хәзер без нәшрияттә үсте, китаплар саны да үсте, һәм без һаман менә бастырабыз. Менә яңа эш башлау, ул авыр булмадымы сиңа барыбер? Әллә син сизенчедә калдыңмы шул тип үзгә кирәк? Ул куркыта. Яңа эшне башлагач,
Ул бик нык куркыта. Ну, иң авыры ул беренче адым ясарга һәм башка кешене түгел, күбрәк үзенә тыңларга, үзенең йөрәкне, үзенең башыңны һәм үзеңә ышанырга. Чөнки ул бик куркыныч, хәтерлим. Әле инде уйлар башка килә. Нәрсә кеше әйтер, нәрсә әйтер, буламы, юкмы, налоговый белән бер проблемалар килеп чыкса, банк белән проблем килеп чыкса, мин моның белән нәрсә эшлим. Әле инде сораулар башка килә, әгәр әмма син һаман туктамыйсың, эшлисең, әкрен генә, ничектер барбер алга таба барасың да һәм нәтиҗәгә ирешәсең. Гомумән менә китапларны чыгарганда ничектер балаларның фикерен исәпкә алганыгыз бармы? Сезнең менә аларга ошармы икән, инде ошар икән, эксперимент, мазар кебек нәрсә? Әлбәттә, без кайбер тышлыкларны балаларга күрсәтәбез. Димәк, безнең бар фокус группа. Без балаларга күрсәтәбез тышлыкны. Әгәр дә балаларга ошамый икән, без бер тапкыр Экспертларсыз. Бөтенләй тышлыкны башка тышлыкка алыштырган идек. Фильмда төп геройны уйнарга туры килсә, сез кемне уйнар идегез? Вау. Бәлки мин уйнамас идем. Һәм хәзер аңлатам ни өчен. Менә нәшрият җитәкчесе, ул беләсезме нинди кеше, мин бер кайда күренмим. Һәм мин менә хәзер бу тапшыруга килдем, һәм минем өчен ул ниндидер выход из зоны комфорта, да. Һәм чөнки мин нәрсә белән шөгыльләнергә яратам. Мин күренмим. Индер Эшне эшлисең, үземнең өемнән, офистан, башка урыннан да, һәм мин ничектер эшне эшлим, әмма үзем күренмим, теге серый кардинал кебек. Вот на вершине айсберга кем күренә? Рәссам күренә, автор күренә. Һәм әгәр дә мин кино белән шөгыльләсәм, мин бәлки режиссер булыр идем, актер түгел. Безнең табышмаклар әле тагын бар иде. Шуңа күрә дәвам итәбез. Әйдәгез. Бик матур шундый табышмак. Бүгенге көнгә туры килә ул. Яшь килен суга бара, тәңкәләре куйылып кала. Суга бара, тәңкәләре куйылып кала. Бу образны инде шундый. Аңлыйм. Ягъни менә кыш көне була торган шундый. Бүген андый күренеш булды. Һәм хәзердә бар кебек әле ул. Кар яуы. Шундый матур. Үзе укый белмәсә дә гомере буе язына. Каләм. Бик җиңел беләсең. Соңгысы. Тәрәзәдән алтын ырчык үткән. Тәрәзәдән алтын ырчык үткән. Кояш. Кояш нурлары. Ашугызны нык китерә торган әйбер бармы? Әйе, бар. Әгәр дә кеше дедлайннарны хөрмәт итми, нык ачуымны китерә. Нәкъ шундый китап чыгарабыз дип ничек идея туа ул? Менә хәзер без бастырабыз бер китап, ул Карбыш, аның төп герой Карбыш. Карбыш кем икәнен беләсезме, юкмы сез? Карбыш ишеткәнегез? Юк. Ул хомяк. Кара төстәге. Һәм ул хомяк Татарстанда яши, һәм тагын Россиядә берәр кая очрату буламы, юкмы аны. Һәм әгәр дә менә сезнең әтиегезләренең бакчалары бар икән, алар беләләрдер ул Карбыш турында. Ул кишерләрне, бәрәңгеләрне урлаучы бер хайван. Безнең әтиәниләргә менә Карбыш әтиәниләрнең йортларында Карбыш килеп чыкты да, һәм анда бик кызыклы маҗаралар барлыкка килде. Менә бу маҗараларны күз алдында тотып, Миләүшә безгә шундый хикәя язды. Әйе, без аны менә быел бастырабыз. Ул бик кызык. Без ничек аны бастырга булдык, чөнки өлкәннәр, алар ул Карбышлар белән чынлап шундый көрәшәләр. Әйе. Балалар өчен, балалар аларны жәллиләр, киресенчә. Мәсәлән, минем кызым әйтә, ничек аны хәзер без куабыз, ул бит шундый бәләкәй, аңа хат язабыз.
кадерле карбыш, мин сине үзем кишер белән ашатам, син бабайның кишерләрен урлама зинһар өчен. Һәм нидер этот как-то конфликт возрастов, да? Менә Миләүшә бер әсәр язды. Ничек ул туды? Ну, ничек үзеннән бу тема килеп чыкты. Үзегезне нинди чәчәк белән чагыштырыр идегез? Мен үземне берәрендә кыр чәчәге белән чагыштырыр идем. Миңа үземә ирек кирәк һәм мин әгәрдә берәрендә миңа әгәр җир сайларга мөмкинлек булса, мин үземә нидер шундый зур кыр сайлар идем. Бәлки ромашка булыр идем, белмим. Шундай рәхәт синең белән гүзәл синең турында ничектер тагын күбрәк беләсе килә. Мин музыканы яратам һәм мине нәрсә елата ала, ул музыка. Классикада булырга мөмкин, джазда булырга мөмкин, нидер заманча. Менә кичә генә, кичә түгел якшәмбе көнне төнне Адель концертын карадым. Белмим, карадыңызмы, юкмы сез? Бик матур концерт. Аны тыңламыйча булмый. Үзем турымда нәрсә тагын сөйләр идем. Күбрәк без татар телендә китапларны бастырабыз, әмма шул ук вакытта мин татар телене 25 яшымда гына өйрәндем. Мин кияүгә чыктым да, минем ирем ул сәләт ветераны һәм безнең бала туды һәм минем ирем әйтә, безнең балабыз татар телендә сөйләшәк, мин тукта. Мин телне белмим. Ну, бөтенләй белмим түгел, но мин сөйләшә идем, чөнки мин рус мәктәбендә укыдым, безнең мәктәптә татар тел дәресләре бар иде. Әмма менә булай кешеләр белән бер кашан татар телендә аралашмадым. Әйтәйе, балабыз татар телендә сөйләшәк, өйрән. Һәм менә китап бастыруның максаты да шунда иде, чөнки мин үзем бу китаплар аша татар китаплар дөньясына кирип киттем. Ул минем өчен шундай зур нидер файда иде һәм вызов әйтсәм дә була. Һәм хәзер вакытта мин нәрсә аңлыйм? Ярдә кешенең үзеңә сораулар бар икән, ну, димәк, мин менә шулай нишләп эшлим икән? Минем чәчәм ни өчен шундый, күзем ни өчен шундый? Ни өчен мин бу музыканы яратам, бу музыканы яратмыйм, бу ашауны яратам, бу ашауны яратмыйм. Ярдә син үзеңнең тел аша культурага кирип китә башлайсың икән, син шул сорауларга җавап табасың. Ул ничектер үз-үзеннән җавап табыла. Һәм мин хәтерлим, 20 яшьтә генә мин үземне үзем өчен яңадан ачтым кебек. Искиткеч син сиңа карап отырам, сакалып отырам, ничектер рәхәт. Әйтәм бит, синең әйтерсең, синең бик күп ишекләрең бар, һәм алар барысы да ачык кебек дөньяга. Төрле якларга чыга торган ишекләр, дөньяны шулай образны күз алдына килә. Шундый рәхәт, нидер иркен, ирекле кеше. Һәм мин синең безгә килүеңә, тапшыруга килүеңә бик шатмын, синең белән әңгәмә булуына. Әле тагын бер тапшырлык сөйләшә алыр идек, әмма безнең бүгенге тапшыру вакыты тәмамланды. Чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, шундый зур эш башкарасыз, чынлап гүзәл. Сезгә тагын да матуррак идеялар, күбрәк китаплар, күбрәк мөмкинлекләр булсын. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, чын күңелдән. Сезгә дә рәхмәт. Хәле тапшыру бүгенгә тәмам, хушыгыз. Гүзәл апа, калеп турында нинди фикерләр, нинди тойгылар калды? Сезнең белән аралашырга миңа бик рәхәт булды. Рәхмәт бик зур, Гүзәл апа. Китапның ничек барлыкка килгәнен белгәч, китапны тизрәк укыйсы килә. Дуслар, сезнең дә шулаймы? Хуш-хуш!